Игорь Феофилов Зейдә 15 ел инде яшьләрне самолет һәм ракеталар конструкцияләргә, аларны күккә очырырга өйрәтә. Аның укучылары республика конкурсларында да катнаша. Оста булмайдан эш тәҗрибәсен республика педагоглары белән бүлешә. Бу көннәрдә балалар иҗат йортында өстәмә белем бирүдә универсал техник модельләштерү темасына дистанцион республика семинары узды. Семинар у нас сегодня республиканский, чтобы... Бу семинарда башка районнар белән тәҗрибә уртаклашу, кирәкле белем бирү бурычы тора. Чөнки авиатөзелеш буенча сораулар һәр вакытта да күп туа. Әлбәттә, онлайн режимда тулы күләмдә өйрәтү күрсәтү кыенрак, ә безнең эштә кеше конструкцияны күреп, күзәтеп торуы, вак детальләрне югары алу зур әһәмияткә ия ди Игорь Феофилов. Семинарда 15 муниципаль районнан 25 оста катнашты. Осталар алдында ракета һәм авиа модельләрне конструкцияләү буенча туры эфирда мастер-класс күрсәтү бурычы торды. Если модель самолета сделана Әгәр самолет моделе мотор һәм пөхтә эшләнгән икән, ул әле чачак дигән сүз түгел. Иң мөһиме модель баланс тотарга, канатлары, җилкәсе, пропорцияләре дөрес булырга тиеш. Самолет очсын өчен эчкәлекләр бихисап ди Игорь Феофилов. Игорь Феофилов үз остаханәсендә ясалган катлаулы авиа модельләрне күрсәтте. Аларны оста айлар гына түгел, еллар буе ясый. Аның самолетлары чынлап очалар һәм республика конкурсларында да катнаша. Резима Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.